Olsun менә сез театр дөньясына ничек итеп килеп кердегез? Нәрсә сәбәп булды? Сүзне менә шушыннан башлыйк әле. Әйе, минем бу театр тормышына ничек килеп эләгүем, бу минем әниемнең хыялы дисәң дә була, чөнки әнием чыннан да минем театр артисты булырга хыялланган, ул аның балачак хыялы. Минем әнием татар теле һәм әдәбият укытучысы. Мин үземне шушы гаиләдә үскәнемә бик горурланам. Минем әнием татар теле укытучысы, әтием Татарстанның атказанган энергетигы. Ничек дип әйтим, мин театр гаиләсеннән түгел. Барыбер ничектер менә мәхәббәтем уянды. Әнием мине балачактан спектакльләргә алып бара иде. Телевидениедан да спектакльләр карый идек, культура телеканалыннан да, концертларга да йөри идек. Менә мин үзем шигырь конкурсларында бик күп катнаштым. Мәктәптә укыганда, анда жюрида театр артистлары утыра иде. Үзебезнең Чаллы театр артистлары да, Булат абыйлар, Булат Сәләховлар, Гөлиса Хәйретдиновлар. Мин аларга карап нык соклана идем. Аларның әңгәмә корулары, сөйләшүләре, дөрес итеп җөмлә төзүләре миңа бик нык ошый иде. Һәм мин дә үскәч шулай сөйләшәм, мин дә шундый булам дип ничектер максат итеп куйганмындыр дип уйлыйм. Һәм менә шушы максатлар, менә шушы хыял, менә шушы соклану сезне кая алып китте инде? Әлбәттә, Казанга. Казанда мин 9нчы сыйныфны бетергәч, әле мин музыка мәктәбен тәмамладым. Мин анда хор бүлегендә укыдым. Анда укыганда әле мин дирижер булырга да хыялландым. Һәм инде әни белән әти нишләптер мине театр училищесына җибәрәселәре килмәде. Алар мине 11-не бетереп, югары мәдәният һәм сәнгать университетына барырга теләделәр инде. Шуңа күрә мин 11нче сыйныфны бетереп, Казанга юл тоттым. Анда абыем белән яшәдем 1нче курста. Һәм инде Ринат Мирзахасанович Аюповның курсына эләктем. Нинди юллар һәм ни сәбәпле нәкъ менә Чаллыга, туган якка, туган як сәхнәсенә алып кайтты икән? Ни өчен? Чөнки туган як беренчедән. Икенчедән, мин гаиләдә 3нче бала, 2 абыем бар, икесе дә алар шулай укырга китеп Казанда калдылар, Казанда төпләнделәр, гаилә кордылар. Мин инде ничектер менә төпчек кыз буларак Чаллыга, әниләр ягына күбрәк кайтасы килде. Һәм инде мин классташым белән очрашып йөри идек ул вакытта. Һәм инде ничектер мәхәббәтебез өстен булды. Шуңа күрә мин Чаллыга кайтып инде укып бетергәч кияүгә чыктым, эшкә урнаштым. Һәм инде аннан 2 елдан соң улыбыз туды. Менә Чаллыга кайтканнан соң, театрга эшкә урнашкач, беренче тапкыр сәхнәгә чыккан мизгелләр, шул чагындагы хис кичерешләр, алар ничегрәк иде? Ул инде сәхнәгә беренче профессионал актриса буларак чыгу бик дулкынландыргыч. Шуңа күрә мин аны беркайчан да онытмыйм да. Ул минем беренче спектаклем Актышкан иде, әкият. Мин анда Актышкан ролен башкардым. Ничектер анда чыгу, сәхнәгә атлап басу да минем өчен шул хәтле мөгъҗиза иде. Мин нык дулкынландым. Мин аны беркайчан да онытмыйм. Мин аны хәтерлим әле, әниемә дә 5 сәгать сөйләгәнмендер. Шуңа күрә артист өчен әле ул менә ничектер диплом спектаклендә куйганда, театральный факультетта укыганда, өзекләр күрсәткәндә, экзаменнар, ул икенче кичерешләр. Монда үзеңне профессионал артист буларак сәхнәгә куюың, басуың, ул бөтенләй икенче әйбер. Менә бүген Чаллы артистлары өр-яңа бинада эшлиләр. Менә сиңа артистка буларак инде иске сәхнәдә дә эшләп карагансыз. Хәзер менә яңа сәхнәдә хисләр арасында кабул итүдә нинди дә булса аерма бармы? Аерма артист өчен ничек аерма? Сәхнә ул гомумән сәхнә булып кала. Нинди сәхнәгә бассаң да. Минем өчен үзебезнең иске бинадагы сәхнә дә бик якын иде. Без аны бик нык ярата идек. Шуңа күрә хәзерге сәхнә әлбәттә яхшырак, заманчарак, аның бинасы да искиткеч матур.
шушы бинаны бик көттік, бик хыяландык, барыбыз да өзімнің коллегалар үшін де әйтә алам. Шуңа күрә бу безнең өчен яңа этап, яңа эпоха дип әйтсәк тә була. Шуңа инде бик зур өметләр баглыйбыз. Алла бирсә, иске бина ул минем өчен зур мәктәп булды. Мин бер кайчан да үземне кимсетелгән итеп хис итмәдем. Менә иске бина дибез бит, мин шулай ук безнең бина, зур бина кебек тоелды. Хәзер монда басу шунхатлы иркен, шунхатлы рәхәт, якты. Хәзер Чаллы театрында яңа сәнгать җитәкчесе, һәр яңа режиссерның, һәр җитәкченең үзенең яңа алымнары була. Менә сезгә сорау бирәсе килә, шушы яңа алымнар сезнең күзгә чалындымы? Һәм икенчесе, Олег Мадиярович Кенжегулов белән әле ул җитәкче булып килгәнче үк Чаллы театрында бергә эшләргә туры килдеме сезгә? Чыннан да һәрбер режиссерның үз ничек дип әйтим, методы, һәр режиссер үзенең күзлеге белән, алымнары белән алып бара. Шуңа күрә чыннан да Олег Мадияровичның да андый ысуллары бар. Бездән күп китап укыта, күп фильмнар карата. Гомумән алганда Олег Мадиярович уйлый торган артистны ярата. Ул һәрбер режиссерда шулайдыр инде, әмма дә ләкин шушында biz инде һәрбер үзебезнең монологыбызны, һәрбер сүзебезне, нигә әйтәм мин бу сүзне, нигә барам мин у анда, нигә мин менә шушы вакытта менә шушылай фикер йөртәм. Ул әлбәттә бар, без аңа ияләшәбез, бергә эшләргә. Инде спектакльләргә килгәндә, мин беренче спектаклем ул Кыш бабайга бүләк, балалар өчен әкият иде Яңа елга. Икенчесе Зәңгәр томан артында, Нигезә Ишбулдинаның лирик комедиясы. Аннан соң музыкаль кичә Шәфәк дип исемләнгән. Туйга ничә көн кала ул, менә безнең яңа бинада инде премьера булды. Һәм инде хәзер менә тиздән премьера көтелә 28 декабрьдә. Шәһәр нокта Брежнев дип аталачак ул безнең Шамил Идиятуллинның романы буенча Город Брежнев романы буенча инде шушы спектакль Алла бирсә дөнья күрәчәк. Менә сезгә театр артисткасы булу тормышта да нинди дә булса өстенлекләр бирәме? Бармы аның ниндидер аерым гына сызыклары, үзенчәлекләре? Өстенлек дип атамас идем, ниндидер бер кагыйдәләр, менә артист буларак үзеңне кеше алдында тоту, сөйләшү, ничектер ягымлы булу, итәгатьле булу. Ул ничектер менә шул кагыйдәләр бар дип уйлыйм үземчә. Чөнки барыбер кеше сине таный, белә, әле ул ишетсә син театрда, театр артисты дип барыбер икенче итеп карый. Шул гына, болай тормышта без бит инде шулай ук гади кешеләр, шундый ук шулай ук аралашырга яратабыз, дуслар белән очрашырга. Шуңа күрә бернинди дә андый ниндидер бер өстенлекләр бар дип әйтә алмыйм. Алсу, менә белүебезчә, сез бит әле театр сәхнәсендә генә уйнаган артистка түгел. Кинофильмда да үзегезне сынап карагансыз. Тик ул фильмның исеме бик үзенчәлекле, Күкәйле гөл дип атала. Менә шушы проект хакында да генә таныштырып үтсәгез. Әйе, исеме кызык, аны инде исеме чыккач, проект турында гомумән сөйли башлагач, бик күп сораулар килде, нишләп бу аның исеме шундый дип. Ул ничектер менә эш исеме иде, рабочее название. Аның чынлыкта исеме Практика. Ул фильм хәзер инде ясалып бетте дип әйтсәң дә була. Без аның вариантын күрдек, катнашкан артистларга режиссер безгә күрсәтте. Минем өчен ул бик зур тәҗрибә, чөнки сәхнә белән камерага төшү бөтенләй төрле әйбер. Һәм инде ул спектакль дим, кинода да мин ничектер шаян кыз ролен башкарам.
Шуңа минем өчен тагын инде Алла бирсә күп киноларда төшәргә язсын. Ул театр артисты өчен барыбер кирәк дип уйлыйм. Сезнең гаиләдә бик зур байлык барын беләбез. Бик матур, бик сөйкемле һәм бик талантлы егет үстерәсез. Аның хакында да әйтеп үтсәгез. Әйе, мин үземне ничектер яшәми дип саныйм инде. Чөнки барыбер укып бетергәч кияүгә чыктым, инде алай бала таптым. Хәзер инде улыма 5 яшь ярым, Сәйит исемле. Минем улым барыбер ул һәрбер әни өчен үз баласы иң матур, иң акыллы бала. Минем өчен дә минем Сәйит иң акыллы, иң уңган булган. Сәйит бик иртә укырга өйрәнде. Ул инде 2 яшь ярым, 3 яшьтә әлифбаны белә иде. Һәм инде 3 яшь ярымда аның уку техникасы 1 классның укучысыннан да әйбәтрәк иде. Хәзер инде ул минем шамарак укый, татарча да, русча да, тиз укый. Ул аны энциклопедиялар укырга ярата. Без көн сайын ул менә күп кенә бала бит уенчыклар ярата, ә ул менә нык сөенә китап, энциклопедия алып бирсә. Һәм инде ничектер төзү эше белән аның менә ярата ул. Конструкторлар ярата, менә шундый ничектер конструкторны да ул конструкторда бит инде инструкция бар, менә шу инструкция буенча укып, үзе җыярга ярата. Әле менә күптән түгел генә шундый бер кызык ситуация булды. Мин бер конкурска кирәк булыр дип Муса Җәлил һәм Габдулла Тукайның берәр шигырын әзерләргә түгел инде. Менә әйтәм, улым укып тора әле, минем кәшләрем бар, ашарга пешергәнче Муса Җәлил, Габдулла Тукайның Парад дигән шигырын чыгарттым, бирдем. Хәзер бер заман укып йөри бу. Мәйтәм, ничек аңладың улым нәрсә турында? Әле мин аны Парад, мәйтәм, авыр ул, мәйтәм, ул аны укый алыр микән дип уйладым. Һәр бер заман әним тыңла әле ди инде. Хәзер әйе, мәйтәм, улым, укыйм бу миңа, чыннан да матур укый. Әнием ди, моны менә беренчек җырлап укып буламы ди. Хәзер ул моның җыры да бар бит әле, мәйтәм, чаптырып, Парад Казанга туп-туры бардымга. Хәзер без моны икәүләшеп җырларга өйрәндек. Ярар, беренче 2 елын җырлап өйрәндем. Бер заман бу миңа 1-2 көннән Парад бит әле ул хәтер зур, катлаулы, авыр. Ул миңа аны яттан сөйләп бирде. Менә мин анда шаккаткан идем инде. Алсу, менә сезнең тормышта шундый очрак булмадымы? Әйтик, менә шундый көтелмәгән сәер бер бүләк ясадылар ди сезгә. Сәер бүләк дигәннән бер истәлекле бүләк исемдә. Әле ул чакта ирем белән, егет белән кыз булып йөргән чаклар иде. Өйләнешмәгән. Мин Казанда укыйм, шулай без бер яңа елны бергә каршы алдык. Һәм ул миңа менә баланы роддомнан чыгарганда конвертка төрәләр бит. Менә шундый конвертка малай куян бүләк иткән иде. Конвертта да зәңгәр төстә иде. Мин башта әле ул бөтен кеше алдында бүләк итте аны, мин шундый шаккаттым. Менә берәр качан син дә миңа малай алып кайтырсың диде. Менә иң сәер, иң рәхәт, бәлки ул вакытта кызык та иде инде, ул без анда рәхәтләнеп көлдек. Мин анда ничектер кыз буларак сөендем дә, менә миннән өметләнәләр икән дип, кияүгә алырлар икән дип, менә шундый ниндидер бер уй белән яшәгән идем. Менә сез театр артисткасы. Шул ук вакытта мөмкинлек булса, менә тагын нинди һөнәрләрне үзләштерер идегез? Мин ул турда уйлаганым булды. Ул инде һәрбер кешегә андый сорау бирәләр бит инде барыбер. Менә музыка мәктәбендә укыганда минем дирижер булу хыялы булды. Минем ничектер я музыка училищесына, я театр училищесына бару менә икеләнү бар иде. Менә мин дирижер дип уйлыйм. Артист булмаса, бәлки оркестр, мин оркестрларны яратам, төрле инструментлар уйнау коралларын яратам. Шуңа дирижер, хор дирижеры. Һәм соңгы соравыбыз шушы булыр.
театр дигәндә ул сезнең өчен нәрсә? Театр. Без театр белән яшибез. Безнең ниндидер көндәлек. Ул минем эчке халәтем. Беренчедән, хатын-кыз өчен әлбәттә ул гаилә, ир булу, бала булу иң зур бәхет. Минем өчен ул минем эчке халәтем, менә мин монда яшим, мин монда ләззәт алам, сәхнәгә басу минем өчен иң зур дәрәҗә. Шуңа күрә мин аны бер сүз белән генә, бер җөмлә белән генә әйтеп бетерә алмыйм. Мин бик бәхетле, һәм инде алдагы көндә дә исән имин эшләргә язсын, шушы сәхнәдә рәхәтләнеп, иҗат итәргә язсын.